Бу елның 22 гыйнварында Оренбург өлкәсендәге Богырыслан шәһәрендә уздырылган дини гыйльми конференцияда Ислам нуры тапшыруның иҗади төркемендә катнашты һәм үзенең тарихында яңа адым ясап Русиядан беренче репортажын әзерләде. Җыелышта Русияда һәм милли республикаларда барган яңарышка, соңгы вакытта мөселманнарга юнәлдерелгән сәясәткә бәя бирелде. Дини һәм милли хәрәкәтләрнең берләшү кирәклегенә һәм татар милләтенең киләчәгенә багышланган җан әрнеткеч чыгышлар яңгырады. Җыенда Татарстаннан Чаллы, Әлмәт, Бөгелмә, Азнакай шәһәрләренең татар җәмәгатьчелеге вәкилләре, дин әһелләре дә катнашты. Конференцияга Самара өлкәсенең Кинел-Черкесск авылыннан килгән сәүдәгәрләр, бер туган Ходовлар, 2 мәчет, мәдрәсә төзеделәр һәм шул мәдрәсәдә бүгенге көндә 50 шәкерт укый. Ходовлар Самара өлкәсендә дини тапшыруын оештырып, аны эфирга инде 2 ел чыгаралар. Бездә яшәгән татар байларына да бу мисал гыйбрәтле үрнәк булып торсын иде. Ә хәзер телевизор караучы кардәшләр, сезнең игътибарыгызга журналист Дамир Таҗиның Богырыслан муфтиятының муфтие Исмагыйль хәзрәт белән әзерләгән әңгәмәсен тәкъдим итәбез. Исмагыйль хәзрәт, гомумән Оренбур өлкәсендә, Богырыслан шәһәрендә дини мәгърифәт эшләре ничегрәк алып барыла, шәкертләр ничек әзерләнә үзебезнең менә халкыбызны ислам диненә кайтару өчен, һәм шулай ук менә аралар еракта түгел инде, менә Татарстанга карата сездә ниндирәк уй-фикерләр бар, менә үзегезнең фикерләрегез белән ислам нурын караучы тамашачылар белән уртаклашып китсәгез иде. Алхамдулиллахи раббил аламин, ассалату вассаламу аля абдихи ва расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи аҗмаин. Әмма бәд, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһу. Кадерле дин кардәшләребез, без инде әлбәттә сезнең Татарстан дәүләтеннән, Татарстан җәмгыятеннән килүегезгә бик шатланабыз. Бу бәлки беренче килүегездер. Бигрәк тә шундый мәгъруф шәхесләр белән килдегез. Фавзия Байрамова, Айдар Халим ва башка. Инде бу безгә бик зур инде шатлык, сезнең белән күрешү тора. Сезнең инде безнең белән кызыксынуыгыз, безнең хәлебезне белергә теләвегез безне бик инде шатландырды. Сезгә зур рәхмәт. Килүегез инде мубарак булсын. Инде килүегезнең зур файдалар булсын, Алла бирсә, ва дәвамлы булсын. Безнең инде Оренбур өлкәсендә, сезнең бәлки Оренбур өлкәсе сезнең күршегез әлбәттә, biz yirak түгел, әмма ләкин без Россия күләмендә яшибез. Россиядә инде әлбәттә сезнең шартлар бездә юк. Сездә Татарстанда бөтенләй бер дәүләт инде җумһурият, татар теле сездә, дәүләт теле, газетлар, журналлар, мәктәпләр, телевидение, радиода татар теле ишетелә. Biz de kaçakta көріп үлгерәбез, безгә Татарстан kaçakta Татарстанда көріп үлгерәбез, бик шатланабыз, искиткеч инде сезнең өчен шатланабыз да, сезгә зур инде сез безгә бер үрнәк шикелле. Сездә әлхәмдүлилләһ, бәлки 15 еллык бер 20 мәхәллә булган булса, Татарстанда хәзер 1000 дә артык дип ишеткәнек. Сезнең Казанда Татарстан дини назараты муфти Госман хәзрәт белән дә бик ешна күрешәбез, бик искиткеч зур эшләр апарасыз икән. Мәдрәсәләрдә дә эшләп тора, әлбәттә инде Әлмәт шәһәрендә, Чаллы шәһәрендә, Казан һәм башка шәһәрләрдә искиткеч мәдрәсәләр, иншалла шәкертләр инде укыйлар, укып чыгып баралар. Инде Алла бирсә, бөтен Татарстанда, бәлки бөтен Россиядә сезнең шәкертләр Алла бирсә таралып, ислам диненең нурын таратырлар иншалла дип өмет итәбез. Без дә инде үзебезчә ислам динебезгә бер төрле хезмәт күрсәтер өчен бу мәдрәсәне төзедек. 93 елны төзеп бетердек дә укыту башланды. Безнең мәдрәсәнең исеме Аль-Фуркан. Аль-Фуркан инде ул Коранның күп исемнәренең берсе. Бу инде кара белән акны айыру дигән сүз, халал белән харамны айыру дигән сүз. Инде әлхәмдүлилләһ, бездә 70-тән 100-га хәтле шәкертләр укуына пара, 400-гә якын шәкертләр инде укып чыкты дисәң ярый. Бездә 4 еллык программа, укытучылар Гарәбстаннан, Мәдинә Мөнәвварадан, Маккатул Мукаррамадан, алар инде укып чыктылар, Җамиат исламияне тәмамлаган шәкертләр.
Араларында гарәпләр дә бар, безнең татарлар да бар, әлхәмдүлилләһ, зур гыйлемле укытучыларыбыз бар, Куран хафизлар барысы да. Менә инде безнең мәдрәсәне тәмамлаган шәкертләр инде, безнең шәкертләребездә мәсәлән 2 имам, яшь имамлар, безнең мәдрәсәне тәмамлаган шәкертләр, Бузалук дигән шәһәрдә, мәсәлән, Әсикәй дигән авылда һәм башка районнарда, шәһәрләрдә, хәтта сездә дә Әлмәттә безнең шәкертләребез вәгазьләр сөйләр икән мәчеттә. Без шуңа бик шат, искиткеч яларны инде кабул иткәннәр икән, яларның вәгазьләрен халык инде бик яратып калган икән. Шуңа күрә безнең дә өлешебез шуңа кергән дип без шатланабыз, әлбәттә. Инде безнең Бугырстан шәһәрендә диния назараты оештырылды. Бу инде Оренбур өлкәсенең диния назараты безгә Бугырстан муфтиятына күп районнар карыйлар да, бәгәрәшеп инде ислам динine безгә хезмәт итүне инде таләп инде хезмәт итәргә тырышабыз үзебезчә. Мин үзем инде Гарәбстанда укыйм, Рият дигән шәһәрдә, бу инде Сауд Гарәбстанның баш каласы. Шуңа Җәмигатул Имам дигән университетта укырга насыйп булды үземә дә, хатыныма да, 5 балама да, барысы да әлхәмдүлилләһ гыйлем алдылар. Без яшь вакыттан инде активы сөйләткәнчә дуа кылдык. И Раббым, файдалы гыйлем бирсәң иде дип дуа кылдык. Бәлки атибезнең, атибез Кәламетдин хәзрәт үз вакытында зур галимия, бәлки аның дуалары кабул булгандыр. Безгә инде укырга насыйп булды. Хәтта минем хатыным да Хәлил Җефетин Марьям Рашид абыстайны беләсездер, Казанда Рашид абыстай. Шул Рашид абыстайның инде улыгы була, аныгы зур кызның кызы була. Ул да яшь вакытта, сабый чакта вакыт лидеры, и Раббым файдалы, кирәкле гыйлемнәр бирсәң иде дип ул да сорады. И Алла Тәгалә дуаларыбызны ишетте дә, бергәләшеп гыйлем алырга насыйп итте. Хатыныма да, үземә дә, балаларыма да, әлхәмдүлилләһ. Мәсәлән, хәзер бу елны инде менә бу дөнья мәшәкатьләре булып чыгып, инде сәясәтләр үзгәреп, инде бу елны китеп булмады вакытында. Әмма ләкин зур кызымны озаттым, укырга, укуга бүленмәсен дип, зур кызым инде университетта укуын дәвам итә. Исмаил хәзрәт, менә сезнең эш бүлмәсендә әңгәмә барышында минем күзем кубокларга төште. Менә ул кубоклар сезнең шәкертләр спорт белән шөгыльләнәме? Менә шул сорауны да бирәсем килгән иде. Әлбәттә, инде безнең шәкертләребез, аларның яшьләре 15 белән 30 арасы, алар бик күп укыйлар. Инде күбесенчә игътибар бирәләр укуга, әмма ләкин алар яшь үсмерләр булгач инде аларның энергиялары бик күп. Шуңа күрә алар инде футбол белән шөгыльләнәләр. Бик яхшы футбол уйныйлар икән. Мен үзем белмәдем дә. Шуннан соң белә башладым. Кайчан алар уйный башладылар. Менә бу ярышлар башланды. И хәтта Оренбур өлкәсендә Урусиятмәшле иң яхшы команда булды. Иң яхшы команда, хәтта менә мәсәлән заводлар командалары, лётный училище безнең бар, аларның командаларын җиңделәр, хәтта МВД, милиция командаларын җиңделәр дә, и бөтен кубоклар инде шуларга дәлил булып торалар. Бер мәлне бу җәйне үткән җәйне мине бер зурна бер хуҗа бер чираты да әйтә. Мин беләм хәзрәт әйтә, сезнең шәкертләрегез нигә вакыт җиңеп тора. Әйтәм, нигәсен? Алар намаз вакытында укыйлар дип. Шулай әйттеләрме? Әйтәм, әлбәттә, әлхәмдүлилләһ, шәкертләр мәсәлән, хәтта мәсәлән, уйный торган вакытында намаз вакыты кергән булса, алар уйныуларын туктылар да, намазларын укыйлар. Намазларын укыйлар да, калган иде аларның уйнаган иде егетләр, намаз укымайтан егетләр файдаланып калалар шул вакыттан, тәмәке тарталар мәсәлән. Ә безнең шәкертләр тезелеп, кыбла тарафына юнәлеп, намаз укыйлар кәмәт төшереп. И шуны элек бу бәс бик кызык булган иде халыкка, яисә халык күренмәгән бит. Намаз футбол вакытында егетләр тезелеп намаз укыйлар. Хәзер үзенә киттеләр. Булар нишләр? Булар намаз укыйлар. Әйдә, бер 5-6 минут ялтып алалар дип борышлар итәләр. Безнең шәкертләр намаз укыйлар әлхәмдүлилләһ вакытында. И бик яхшы итеп футбол уйныйлар. Бик көчле команда икән бездә әлхәмдүлилләһ. Мин хәтта Самар өлкәсенә барып, иншалла, ярышлар апаралар. Шулар җиңеп кайталар да кубоклар алып кайталар. Кубоклар бик күп әлхәмдүлилләһ. Анар Исмаил хәзрәт, без ишеткән идек, менә җәйге чорларда мәдрәсәдә укучылар өчен лагерьларда оештырыла дип. Аның менә эштәлеге нәрсәдән гыйбарәт? Шул хакта сөйләп итсәгез иде. Әйе, бездә инде көздән башлап язга хәтле уку бара. Көздән башлап 1 сентябрьдән июньгә хәтле. Июльдән башлап, июльләр, август, ягъни июньнең 2нче яртысы мәдрәсә буш булмасын дип, без семинарлар уздырабыз, лагерьлар уздырабыз. Мәсәлән, үткән җәйне кызлар, мөселман кызларының лагерьләре булды, ишатна булды. 130 кызлар, 128 дисәң ярый.
кызлар җыелды да, алар инде бөтен Татарстаннан, Башкортостаннан, Мордовиядан, Чувашиядан, Самара өлкәсеннән, Аликаладан килделәр дә, яулыклы, озын күлмәкле, беләсең, матур кызлар, озын тылымлы кызлар вакытында намаз укыйлар, шуңа тәртиплеләр, урамга тулдылар, намаз мәчеткә баралар. Халыклар аптырап калалар. Күбесенчә кызлар инде, хатын-кызлар урамда чыгасалар, кыска күлмәкле яшай бит, чәчләре күренеп тора. Мусульман сыйфаты түгел бит җан ярый. Безнең милләттәшләребез. Һәм ләкин бу безнең татар кызларыбыз, мусульман кызларыбыз андый бар икән, карагызга без генә түгел икән, бер-берсе белән танышып, дуслашып, бергә намазлар укып, гыйлемнәрен арттырып, укытучыларыбызга инде, мугаллимнәребезгә сораулар биреп, әлбәттә укыталар хатын-кызлар. Безнең әлхәмдүлилләһ бик акыллы кызларыбыз бар. Алар инде Риядта укыйлар. 3-4 курста, ләкин инде практика шикелле, алар галәп телен сукып беләләр. Коръәннең нидә аятын беләгән булсалар да, аңлатырлык тәфсирләр бирерлек күп инде хәдисләрне ятлаганнар. Бик инде яхшы акыллы татар кызларыбыз бар. Алар укыталар. Сәйдәт, менә сезнең мәдрәсәдә димәк ки Россиянең төрле төбәкләреннән килеп гыйлем алалар. Шулай бит? Мәсәлән, кайлардан бар инде? Әлбәттә. Шуннан соң кызлар гына түгел, имамлар да килделәр. Имамлар да өчен семинар булды. Татарстаннан да килделәр. Мәсәлән, Тубанкамадан, Шалыйдан, Бугылмадан имамлар, Башкортостаннан, башка мәсәлән, өлкәләрдән килеп, бездә имамлар бер-берсе белән танышып, инде зур инде галимле кешеләр килделәр, Рияттан, Мәдинәдән килделәр, докторлар дисәң ярый инде. Алар профессорлар, Кур'ан хафизлар, алар инде менә бу ике атна имамларны укыттылар. Бу инде укыту да булды, уку да булды инде, ял да булды. Имамлар берсе-берсе белән танышып, сораулар биреп инде, искиткеч ял итеп инде, бик инде риза булып таралдылар. Шуннан соң егетләргә дә лагерь булды. Егетләрне дә иҗатны укыттык. Ягъни җәй буе, әлхәмдүлилләһ, мәдрәсәбез булмады. Шуңа күрә моны хирләп торды мәдрәсәбез. Лагерьлар бетте генә, яңа шәкертләр килде, яңадан уку башланды. Әлхәмдүлилләһ, кыш да, язын да, көзен дә, җәен дә бездә монда дәгъват бара, укыту бара. Шуңа инде безнең дәрешлебез кергән булса, без шуңа бик шатланабыз. Кызыклы әңгәмәгез өчен Ислам нурын караучылар исеменнән бик зур рәхмәт сезгә.